Сәлам, дуслар, эфирда Калеб. Бүген бездә кунакта Ришат Төхвәтуллин. Үзегез күргәнегезчә, Ришатны инде кызлар сырып алды. Мин дә автограф алган кыяфәт чыгарып булса да, аның янына барыйм инде. Кызлар, сәлам, сәлам, Ришат. Э, э, Ришат, гафу итегез, автограф бирмәс микән миңа да? Әлбәттә. О, дуслар, миндә Ришат Төхвәтуллинның автографы бар, карагыз. Ә, күрәсезме? Ә, Ришат, кара әле, менә бу автографны син ә, танылганчы да шулай куя идеңме? Или Иә. танылгач кына үзең яңаны уйлап чыгардың, әйе бит? Әйе, тизрәк, чтобы кешене тоткарламаска, тиз генә куярга да. Җибәрергә инде, әйе? Тизрәк булсын дип. Ага. Ә, Ришат, карагыз, ә сезнең үзегезнең кемнән автограф алганыгыз бар яки кемнән аласыгыз килә? Андый кеше бармы? Мин алган бар. Тик э, яраткан шәхесләремнән, Александра Софинадан алдым һәм алмадым әлегә Алексей Чумаковтан. Алла бирсә, аның белән күрешеп сөйләшергә әле мөмкинчелек булмады. Э, аңардан аласы килә. Ә болай, э, гомумән, э, чит илгә барып, бәлки Бейонсе, Риана или яки Джастин Бибер кебек кешеләрдән дә автограф түгел, гомумән танышасым килә. Шәп. Ләкин сезгә, дуслар, инде бүген автографлар булмас, ләкин Калеб тапшыруы Ришат Төхфәтуллинны сезне сезгә бөтен яклап ачып бирер дип ышанып калам. Әйдәгез, Калеб тапшыруны башлап җибәрик. Иң яратканы физкультура дәресе иде минем. Тимер чана түгел микән? Хә, тыңлап карыйбыз. Керим әле урманнарга. Ну, хыялый булмаса, монда Башкача мөмкин түгел. Сәлам юллыйм сезгә, дуслар. Бүген Илшатның хисләрен сандугач аша түгел, ә туп-туры үзеннән сөйләттерәчәкбез. Ришат Төхвәтуллин. Ул чыгып җырласа, һәр җир аның үзенеке сыман була да куя. Тамашачысы да шулай, җыры да шулай. Сере ни моның? Бүген Калеб Ришатның серен ачарга тырышачак. Сезнең әти-әниегез сез җырчы булам дигәч, сезгә каршы килмәделәрме? Юк, әни генә беләдер, чөнки ул Стәртамакның культпросвет техникумын бетергәч, инде ул хор-дирижерский бүлекне, музыкаль белеме дә бар аның. Һәм инде бу сәнгатьнең эчке ягын белә торып, инде улым бик авыр профессия, бераз җиңелрәк, шофер гына бул шунда дип кенә әйткән иде. Аларны тыңламыйча мин Октябрьский музыка училищесына укырга киттем. Һәм инде җәй вакыты, авылда бит инде эш күп җәй көне, һәм инде мин җәй көне үземнең дустыма киттем. Поступать итәргә Октябрьский музыкальный училище, һәм инде анда ике атна экзаменнар тапшырдык, һәм инде ике атна азагына әниләр шылтырата, нишләп син эштән качып ятасың, әрли башладылар инде, инде минем арттан килеп җиттеләр Октябрьск шәһәренә, һәм инде инде нык итеп әрләрләр дигән идем. Шушы имтихан кәгазен күрсәткәч, инде аркадан сөеп куйдылар, молодец улым дип инде. Һәм инде шушында минем бу иҗади тормышка беренче адымым булды. Һавалардан чыккан акышлардан коела җиргә мамык тузаны. Бергә уйнап үскән дуслар белән сизелми лә гомер узганы. Бергә уйнап үскән дуслар белән сизелми лә гомер узганы. Ә репертуарны син үзең ничек сайлыйсың? Син э, кемгәдер язырга әйтәсеңме җырларны? Каян табылалар синең? Ай, белмим инде. Ничек Менә сайлыйсың син аны? Сиңа китереп бирәләрме? Сиңа китереп бирәләрме нишләп җырлар күп җырлар җибәрәләр хәзер инде э, көненә бер кәмендә 5 җыр килә, ну, болай Шулаймы? 5-10 җыр килә. Охо. Һәм арасында берне сайлап алсаң да бик яхшы, чөнки э, менә шуңа килеп, шундый фикергә килдек, җырны искусственно ясап булмый. Ясалма. Ничек тырышсаң да, мәгънәле җырга туры килә торган сүзләр табылмый, яки көчле шигырь булса, көен менә икесе бергә туры килә итерлек инде, белмим, менә Ходай Тәгаләдән генә теге амин дигән җиренә туры килергә тиеш һәм шул вакытта гына җыр туа. Аның җыры белән сүзләре белән көе туры килсә, инде өченче мәсьәлә ул аранжировкага килеп кала. Аранжировкасы белән интегергә күп мөмкин инде. Сез нинди укучы идегез һәм мәктәптә яраткан фәннәрегез бар идеме? Иң яратканы физкультура дәресе иде минем. Әйтәм, бер дәресне дә алай ашкынып, җөгереп бара торган фәнне әйтә алмыйм. Физкультураны бик нык яраттым. Нишләдегез физкультурада? Бишенче класстан бирле Мин спортзалдан чыкмадым, гел настольный теннис уйнадык. Инде үсәрә бара торгач, бер җиденче, сигезенче классларда инде мин волейбол белән шөгыльләнә башладым. Анда да спортзалда менә ашарга барабыз бит инде, шул тәнәфес вакытында җөгереп тиз генә кереп волейбол уйныйбыз или нәрсә булса да, спортзал тыныч Булмады безнең беркайчан да. Ә спорт буенча китәсе килмәдеме? Син хәзер дә бик э, йөгерәсең дип э, күргән идем. Китәсе килде. Мин э, яки музыкаль белемем булмагач, мәктәп музыкаль мәктәпне укымагач, алмасалар, мин абый артыннан Стәрлетамакның физик культура университетына укырга керермен дип уйлаган идем. Әмма дә ләкин Алып куйдылар училищега. Училищега Аллага шөкер алдылар һәм инде бер дә укымыйм. Ә хәзер мәктәп елларын искә төшереп, кыңгыраулы мәктәп елларын тыңлап китик әле, Ришат башкаруында. Зур юлларга безне чыгардың син, күңелләргә бирдең омтылыш. Соңгы кыңгырау булсын беренчесе, син каршыла безне зур тормыш. Әйтерсең лә паракларда үтте Кыңгыраулы мәктәп еллары. Онытылмас кая юл тотсак та, Сагындырыр таныш чынлар. Кыңгыраулы, кыңгыраулы, Кыңгыраулы мәктәп еллары. Кыңгыраулы, кыңгыраулы, Кыңгыраулы мәктәп еллары. Ришат, ник көлдең? Нәрсәдән көлдең? Ну, бу мине башлап, башлап киткән генә еллар, 12-нче, 13-нче еллар, мин сәнгать академиясен бетергән еллар искә төшеп китте, менә шушы җырны карадым да. Ришат абый, сезнең менә шул кадәр популяр булуның сере нидә дип уйлыйсыз? Утырып уйлар уйлаганың юкмы ул хакта, Ришат? Ну, Кызык бит ул менә барыбер. Менә талантлы кешеләр дә кебек, матур җырлар да кайсы кешенең бар. Матур да җырлый кебек, белмим. Аларда гына микән хикмәт ул? Ну, монда моның артында бик каты эш тора. Ходай Тәгаләнең ризалыгыннан тыш һәм э, иң беренче чиратта ул бик нык күп эшләү. Чөнки минем Коллегаларым бик күп, иҗатташ дусларым, бик матур җырлаучылар. Чөнки алар сәхнәдә түгел һәм тамашачы күңелендә түгел ул җырчылар бүгенге көндә. Кызганычка каршы дип әйтер идем, чөнки аларның үзләрендә дә тырышлык бик сизелми. Тырышлык нәрсәдә? Көне-төне җыр өстендә эшләү, җырны эшкәртү, эзләү, эзләнүдә һәрвакытта да менә хәрәкәттә Бәрәкәт диләр бит инде, менә без гастрольләр, ел буе гастрольдә йөрибез. Иң мөһиме, үз яраткан һөнәреңне сайлап алырга кирәк. Ришат, ә синең менә андый уй килгәне юкмы? Менә кинәт кенә ул популярлык бетеп китсә дигән андый уй кергәне бармы? Һәм ул нәрсә аркасында булырга мөмкин? Мин андый әйбердән курыкмыйм. Ходай Гомер буе сиңа мондый популярныкны бирәлми, аны барыбер аңларга кирәк. Үземнең гаиләмне дә корып җибәрергә мөмкинчелек булыр. Гомумән, тынычланырга да мөмкинчелек булыр. Күп нәрсә белән шөгыльләнә алмыйм, чөнки шушы эстрадага бирелеп эшлибез. Әйтик, ул спорт белән шөгыльләнеп булмый, гаиләне корып җибәрергә әле мөмкинчелекләр авыррак бит инде. Һәм кеше сыман гади генә урамда йөреп кенә килү дә Ул минем өчен уже икенче урында кала. Безнең бит әле интернеттан да сораулар килә. Фәннур, ничек анда хәлләр интернетта? Димәк, киттек. Синең көнең ничегрәк үтә ул дип сорыйлар. Ну, бүгенге көнлегенә сөйләп узыйм. Сәгать 8-дә уянам мин. Аннан бик каты итеп кенә зарядка эшләп алабыз. Заниматься тренажеркалар белән һәм инде аннан йөгерергә чыгам. 10 километр йөгерәм. Аннан минем үземнең студиям бар. Һәм инде шул студиядә мин кичкә кадәр чыкмый ятам. Синең имиджың белән кем шөгыльләнә? Ну, безнең Эмиль дигән кешебез бар инде, ул безнең костюмнарны да, гомумән, бөтен тыш кыяфәтне ул карый инде, Эмиль Уилданов дигән кеше. Һәм инде чыннан да бик нечкә итеп аңлый бөтен кешенең тән төсенә карап бөтен әйберне сайлый һәм инде әлбәттә ялгышлыклар да була ниндидер җиңел түгел. Ә син ышанасыңмы тулысынча? Ышанам, әйе, чөнки нәтиҗәсе бар. Кешеләрдән фикерләр ишетергә туры килә. Гомумән, үземнең костюмнар өчен мин оялмыйм. Ә бу костюмны ул сайладымы, син үзең сайладыңмы? Монысын бергә сайладык. Бик килешә. Рәхмәт. Ә хәзер имидж дигәннән Ришатның визит карточкасына әйләнгән биюле җырын тыңлап китик. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, хыял утларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Аранжировка менә ясалган ничектер шундый көнчыгыш музыкасы, ничектер башка җырларда да бар ул синең. Ул махсус шулай эшлисезме сез? Сиңа ул як ошыймы, якынмы? Менә минем гел шул сорау туа күптәннән инде. Миңа ошый шулай. Мин җырда нидер бер матур мотив ишетәм, гел дә күрәсем килә үземнең җырларымда. Бәләк чактан ук клубларда эшләп үскәч, дискотекларда минем өстә иде инде авылда эшләгәндә һәм Октябрьский шәһәрендә төнге клубта шулай ук диджей булып эшләдем һәм инде күп җырлардан нәтиҗә ясап, ниндидер колакка, үземә, күңелемә нидер зур бер багаж туплап инде һәм инде шулардан чыгып, менә шуның белән дә мин беренче чыккан җырларым белән аерылдым дип уйлыйм. Сәлам юлыйм сиңа дигән җырда шундый көнчыгыш мотивлар бар иде. Һәм инде аны хәтта неформат дип радиоларга кертми тордылар. Шул музыкасы аркасындамы? Әйе. Бу безнең җыр түгел, шуңа күрә бу җырлар бездә яңгырамыйча дип әйттеләр. Һәм инде ул җыр барыбер бөтен татар дөньясына таралды. Бу җырны менә шушы бию буенча да аңлап булыр иде. Ә менә хәзер сиңа шундый бирем. Ришат, синең җырларың видеода, әмма тавышы юк. Син танырга тиеш буласың, таный алырсың микән, нәрсә җырлаганыңны үзеңнең. Һәм шул өлешен җырлап та күрсәтсәң иде. Игътибар экранга. Тимер чана түгел микән? Ха, тыңлап карыйбыз. Әйдә, карыйк әле. Аңлата алмыйм. Кичтә буран. Ярар, алга таба тыңлыйбыз. Агымсу болай. Агымсу? Ничек ул җырлап кертәде? Агым су юлын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Бу җырны беләм мин. Ага, нинди җыр? Җырлап күрсәт әле. Серләреңне әйтсәң хәзер әйт, сине яратсам, бүген ярат мине, бүген төнлә кер син төшемә. Хәзер бу җырны. Ямьле җәй. Җырлап күрсәтсәгез. Әйесе җәй, ямьле җәй, күңелдә хозурлык. Әй, ямьле җәй, бер көнең, бер елыңа торырлык. Ә. Ватаным Татарстан. Карыйбыз, белмим. А, әйе, әйе. Әйе. Ничек барасың? Гел Илһам Шакиров кебек хәтта хәрәкәтләр дә. Монысы, монда син юк. Нинди җыр бу? Беләле. Сәлам юллыйм сиңа. Сезгә сез бик чибәр дип әйткәннәре бардыр инде. Ришат абый, сезгә модель булып эшләргә туры килгәне бармы һәм чакырганнары булган бармы? Комплиментлар еш кабул итәсеңме, Ришат? Ну, булгалый инде, әлбәттә, артист булгач күп э, фикерләр ишетергә туры килә. Э, модель дигәндә инде рекламный э, магазиннар өчен төшкән булды. Гомумән, чакырулар, андый тәкъдимнәр булганда без һәрвакытта гел гастрольдә булабыз, гел туры килмичә. Һәм шулай ук бик кызык эштер дип әйтер идем. Сез ялгызлыктан курыкмыйсызмы? Үз-үзегез генә калырга яратасызмы? Ялгыз калырга мин яратмыйм. Куркам андый әйбердән. Әниләр сөйлиләр, бәләк чакта кунаклар килсә, мин түшәмгә кадәр сикерә идем дип инде һәм инде бәләк чактан ук абый мине чүгеп тора. Һәм инде тыйнаклык та бәлки менә абыйдан килгәндер дип уйлыйм, но шулай да мин кеше яратам, кеше күп булганын яратам. Ришат, менә син Корамалы Гобәй җыры ул Истанбулда төшерелгән икән бит. Ә ни өчен Истанбулда? Белмим, анысын әйтә алмыйм. Чөнки бу безнең беренче клибыбыз. Рәшит Вагап фондында эшләгәндә һәм инде алар ягыннан тәкъдим булды Истанбулга барып төшерергә дип. Авыл турында Истанбулга барып төшерү. Ну, Шулайрак инде инде анда э, клибы бик э, озагына ук барып чыкмады аның, чөнки без э, кайтып җиткәндә аэропортта мин авылга кайтып кергән чаклар булырга тиеш иде һәм сәлам юллыйм сиңа чит илдән туган авылым дигәнрәк мәгънә булырга тиеш иде, әмма ләкин килеп чыкмады барсы да. Истанбулдан, Истанбулда сине тыңлыйлар микән, син беләсеңме? Бер видеоязма килеп эләкте. Менә карап китик әле. Истанбулдан. Сәлам юллыйм сиңа, туып үскән авылым, Карамалы. Oğlum bura bizim bura. Bu ki? Türkiye burası. Cami var. Ey Allah. Каеннарың, чишмәләрең, елгаларың, күлләрең синең, авылым, иң гүзәле. Мине һәрчак тартып тора авылымның кырлары. Sen şimdi müzik mi söyleyeceksin Kemal buna karşı? Oo Haydarbaş. Ekmek az Haydarbaş. Ha bak. Aa bura bizim burası. Gördüm ben bunu. Şimdi bizim burası o atacak herhalde. Туып үскән авылым, Карамалыгыдай сагындым сине, авылым. Син Үзбәкстанда да яратканнарын беләсеңдер инде. Ә хәзер менә үзебезнең Татарстан, сине Үзбәкстандагы үзбәкләр генә түгел, үзебезнең Татарстандагы үзбәкләр дә тыңлый икән әле. Киләсе видеоязманы карап китик. Мәхәббәтем, кайдасың син? О, сәлам, Ришат. Вот син Төркиягә барасың, клип төшерәсең, акчамы синдә күп. Менә бит кара, без Татарстанда бик күңелле, бик рәхәт, матур бер нәрсә бар. Сорау сиңа, кайда мин? Бу Дөньяр иде. Кайда ул? Кайда? Татарстанның кайсы җире икән? Бу Лаеш районы түгел микән? Юк, икенче ягы Лаештан чыккач, Иделне кичеп чыккач. Кама Тамагы районы, бу Кама белән Идел кушылган урын. Лабаш тавында утыра ул шунда, Айгыр тау дип атала. Урай оякларын белмим. Менә кайтып күрә аласың, бик матур анда, Төркиядән ким түгел. Шундый киң чын Бездә дә бик матур чыннан да. Россия, Россиянең бөтен җирләрен белсәң, нык матур бездә дә. Заманча татар альтернатив музыкасын тыңлыйсыңмы? Кемнәрне беләсең? Бик тыңламыйм, әмма дә ләкин кемнәр, кемнәрнедер тыңлаталар, миңа ишеттерәләр. Димәк, монда киләсе сорау бик тә кызыклы. Фонограммага кайсы очракта җырлыйсың? Сорыйлар. Фонограмма белән без җиренә карап, мәсәлән, Аппаратураның сыйфаты юк икән, микрофоннарның сыйфаты юк икән, андый мөмкинчелек юк икән, безнең тавышны сыйфатлы итеп чыгарырга. Андый очракта фонограмма кулланам мин шәхсән үзем. Тамашачы беләме синең фонограммага җырлаганыңны вакытта юкмы? Һәм син ничек дип уйлыйсың, әйтергә кирәкме мин фонограммага җырлыйм? Әллә тамашачыга барыбер дип уйлыйсыңмы син ничек? Белмим ансын мин э, теге бик теге аны яшермим дә, э, Ну, мәсәлән, гадәттә кайда була ул менә шундый? Гадәттә кайсы урында була? Әйтик, менә стадионнарда, зур стадионда мин үземнең тавышны гомумән аңламыйм, нәрсә җырлыйм мин, ишетмим яки тавышны теге саклап калыр өчен, акырмас өчен, теге барыбер ул аппаратура әйбәтләми бит инде концертта, шуңа күрә фонограмма куеп, җайлы гына куеп, болай бер 90 процент безнең тере тавыш белән концертлар уза. Була шундый редкий случайлар, кайда без тере тавышка җырламыйбыз. Ә хәзер Ришатның тере тавышка җырлаган җырын тыңлап китик әле. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам. Дусларыма җырлар өчен Җараңны тып калам. Иҗат кешеләрен хыялый диләр. Сез дә алар арасына керәсезме? Кем диләр? Хыялый. Хыялый. Ну, Хыялый булмаса, монда башкача мөмкин түгел, чөнки хыял гына җырчыга ниндидер эмоцияләр бирә, нәрсәдер уянып китә, төнге вакытта особенно, менә төнге вакытта иҗат бик яхшы бара. Шуңа күрә җырчы миңа калса хыялыйдыр ул дөрес. Сез бик күп гастрольләргә йөрдек дип әйттегез. Сезгә күбрәк Казанда, Татарстанда яисә башка шәһәрләрдә, илләрдә чыгыш ясарга ошый? Әйе. Тамашачыларның кәефләре яхшы булган җирдә һәрвакытта безгә ошый һәм инде без анда гел ашкынып, сагынып киләбез. Без Ришатны бик аз җырлаттык. Ришатны күбрәк тыңлыйсы килә. Шуңа күрә без хәзер китабыннан фал ачабыз. Менә кем кайсы битне әйтә, шул битне ачабыз да җырлатабыз, Ришат. 45. 45 бит. Так. Мондый җыр китабы бар идеме сездә? Э, бар иде. Булгандыр. Так. Булган сүз булсын инде. Кайтам, кайтам инде. Кайтам, кайтам. Кайтам әле туган якларыма. Нурлар сипкәндә. 116. 116. 116. 116. Керим әле урманнарга. Син. Керим әле урманнарга, урманның карасына. Сагышларым адаштырим, каеннар. Каеннар арасында, каеннар арасында, арасында. Искиткеч! Бу минем Хәйдәр Бигичев репертуарында иң яраткан җырым. Минем дә шулай. Унөченче бит. Туган җирем. Туган җирем Татарстан. Бар мөмкин туган җирем дип. Тәрәзләрдән кәмшикән челтәр, Шау чәчәккә утыра яраннар. Ишек алды яшел үлән генә, Сагындырган икән шул алар. Эх, бер йөгереп төшәрмен дә тауны, Басу кырларыннан узармын. Әткәй, әнкәй белән җитәкләшеп, Сабан туйларына чыгармын. 31 бит. 31 бит. Туган ягым каеннары дигән монда. Авылымның каеннарын кайтып күрәсем килә. Сезнең белән тормыш юлын бергә үтәсем килә. Ә син уелны җырлый аласыңмы, Ришат? Җырлый алам. Курай чылар, курай, ай, ой, намаз Йөрәгендә дәртләр булмаса. Рәхмәт, Ришат. 317 нче бит. Арттан сайлыйбыз ха. Җырымда юаттырмын дигән җырым. Җыр. Җылы язлар тик башланды гына, Әле генә яшел иде кыр. Әйтер сүзләр әле әйтелмәгән, Җырланмаган әле безнең җыр. Ришат, менә синең гомерең буе җырларың җырлансын да һәм шул ук вакытта әле гел җырланасы җырларың да булып торсын, җырланмаган безнең җыр дип гел җырларлык булып торсын. Килүең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Калеб тапшыру тәмам. Хушыгыз. Димәк, дуслар, калеб тәмам. Кызлар, сәлам. Әйтегез әле, нигә сез Ришатны яратасыз? Тавышы күңелебезгә май кебек ята. Ул гади тормышта бик менә без аның белән сөйләштек, ул бик тыйнак та түгел, үзе бик бөтен кешене көлдерә дә, бик дөрес итеп, төгәл итеп әйтә, барысын да уйлап Әйтә, бөтен әйберне белгән. Гомумән, синнән 10 метрда Ришат Төхвәтуллин карап торганда, әйтү. Ришат, әйдә, сөйләп кит, ошадым сиңа бүгенге калеб. Гомумән, нинди тәэсирләр калды синдә? Әлбәттә, ошады. Мондый тапшыруларда булган юк иде. Яшьләр белән, балалар белән аралашу үзе бер кызык. Һәм инде бер әйбер генә ошамады. Ул урындык. Урындыкта утыру җайсыз булды. Калганы бар да әйбәт, рәхмәт. Шаян ТВ каналына мин озын гомер телисем килә. Проектның киләчәге зур булсын. Һәм инде барсына да зур рәхмәтләрне әйтәсем килә. Исән сау булыгыз, сезгә иҗади уңышлар.